Hayırlı erте, Tur эфирда Татарстан яңалыклары студияда мен Ойзиля Батырханова безнең бүгенге чыгарылышта. Мөмкинлекләре шикләнгән кешеләргә көндәлек игътибар. Татарстанда инвалидлар 10 көнлеге бара. Яшәүгә өмет. Яшел үзәннән 4 яшьлек авыру бала Аниса Никитина безнең ярдәмгә мохтаҗ. Изге әмәләткә йомгак ясалды. Татарстанның иң яхшы имам хатибы кем? Безнең махсус репортаж. Сукырлар һәм начар күрүчеләр өчен махсус китапханә, инвалидлар өчен республика күләмендә бердән-бер методик үзәк. Биредә һәр даим сәламәтлеге шикле кешеләр өчен төрле чаралар үткәрелә. Шушы көннәрдә китапханәнең уку залында күңел җылысы концерты, игелек билгесе астында дип исемләнгән күргәзмә ярминкә уздырылды. Моннан тыш китапханәнең үзендә һәм аның филиалларында аудио китап тыңлаулардан тыш кызыклы әңгәмә, мәгълүмат сәгатьләре, остаханәләр, интеллектуаль уеннар, концертлар, махсус спектакльләр оештырыла. Үзләре килә алмаучы сәламәтлеге шикле кешеләр өчен хәтта интернет аша онлайн чараларда үткәрелә. Biz konцерт алып барып үткәрәбез. Аннары безнең биленгән ул соңрак казына булыр. Интеллектуальный игра берничә команда булып, алар уйныйлар инде сукырлар. Тагы мастер-класслар үткәрәчәкбез әле. Тифло средстволар буенча безнең специалистлар бар. Алар силләр ничек уңышлырак ясарга, ничек пешерергә, җөргә дигәндәй андый сорауларны ачып күрсәтәбез. Һәр көн яшәү өчен көрәш. 4 яшьлек Аниса Никитина берничә каты авыру. Йөрәк өянәгеннән үпкә артериясе атрезиясеннән, ашказанындагы бүленеш дефектыннан интегән. Кызга инде 10-га якын операция ясалган. Дәвалауны дәвам итәргә кирәк. Италия табиблары тәкъдим иткән дәвалау бәясе 3 миллион 700 мең сум. Сулыш алу аппараты ұзақ вақыт хастаханәдә дәвалану. Бу Анисаның 1 яшьлек чагы. Операциядан соң ул беренче тапкыр әнисе кулында. Туган шук сабыйга йөрәк иенәге диагнозын куйганнар. Тугач шекләре белән дә җитди проблема булуы ачыкланган. Очень тяжело, когда твой ребенок в реанимации лежит. Бала тернекләнү бүлегендә ятканда бик авыр булды. Аппарат ярдәмендә генә сулыш алды. Организмына бер юлы 15-20 төрле препарат керттеләр. Аның яшәргә омтылуын күреп, борчылып яттым. Байтак препаратлар наркоз алу сәбәпле кызга хәтта яңадан йөрергә һәм авазларына әйтергә өйрәнергә туры килгән. Истәвенә сабый 2 яшькә кадәр гадәти ризыкны да ашый алмаган. Она у нас там кушала, не через зонд. Бала зонд аша тукланмаган вакытта чыннан да безнең өчен бәхет иде. Без шатландык. Ул бавырда ашады, моңа да шатландык. Менә бу мизгелләр шушы фотоларда күренә. Хәзер кызга 4 яшь инде. 10-га якын катлаулы операция артта калган. Баланың яшәүгә өмете арткан. Киләчәктә дәвалауның соңгы этабы үпкә веналарын дәвалау. Кызга Италия клиникасы табиблары ярдәм итәргә әзер. Несмотря на неоднократно выполненные операции и процедуры в прошлом, Йөрәк иянәгенең үзенчәлеге шунда. Узган ел берничә тапкыр үткәрелгән процедураларга да карамастан, 2 үпкә артериясенең дә эшчәнлегендә кимчелекләр күзәтелә. Табиблар тикшерү белән без кызга ярдәм итәргә, аны безнең хастаханәгә тикшерүгә кабул итәргә булдык. Анисаның әнисе 2 бала тәрбияли. Әтисе үз гомерен куркыныч астына куеп, янгыннар сүндерә, башкаларның гомерен коткара. Анисаның гомерен без бергәләп коткарып кала алабыз. Италиядә Анисаны дәвалау бәясе 3 миллион 700 мең сумга төшә. Әтиәниләр өчен бу түләп бетермәслек зур сумма. Шунысы да бар. Клиника акчаны алдан тулысынча түләмәй торып, кызны дәвалауга кабул итәргә әзер түгел. Операцияны кичектерергә дә ярамый. Авыру көчәя бара. Игъанә суммасын күрсәтеп 9112 номерына SMS хәбәр җибәрергә яки Аниса Никитинаның рәсми бите аша булышырга мөмкин. Ул Алёша Хәйрия фонды сайтында урнаштырылган. Ания Гыйбадуллина, Валентина Васильева, Ринат Сахибгәрәев,
Татарстан яңалыклары. Темабызны дәвам итеп, көн сайын куркыныч авыруга каршы торып яшәүче балалар Россия Дәүләт Думасы һәм Татарстан Дәүләт Советы депутатларының игътибар үзәгендә. Алар кыюлык тартмасы дип исемләнгән хәйрия чарасы оештырып, Республика клиник хастаханәсенең Яман-Шиш авырулары үзәгендә дәваланучы сабыйларга уенчыклар, машиналар, рәсем ясау өчен буяулар, карандашлар, яшүсмерләргә төрле өстәл уеннары, җайланмаларын бүләк иттеләр. Әлеге бүләк кыюлык һәм ныклык билгесе буларак авыру балаларны сөендерде. Әлеге игътибар авыру балаларга дәвалану процессынан соң психологик киеренкелекне йомшартырга, кәефләрен күтәрергә булыша. Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе һәм Татарстан мөфтияте тарафыннан игълан ителгән республика күләм изге әманәт бәйгесенә нәтиҗәләр ясалды. Татарстанда иң яхшы мәчет кайсы, иң яхшы имам-хатиб кем икәнен хәбәрчебез Мөршидә Җихан белә. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ. Дәүләт һәм дин әһелләренең уртак проекты изге әманәт конкурсына йомгак ясалды. Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы кысаларында уздырылган конкурсның җиңүчеләре Татарстан Диния нәзарәте бинасында бүләкләнде. Беренче урын алучы Закиров Әнәс Махсум улы. Шөкер, инде Аллаһ ахырын хәерле кылсын. Киләчәктә дә шушы чараларны уздырырга насип итсен дә, хәерле гомер, хәерле сәламәтлек, безгә изгелек кебек тоелган шушы гамәлләребез дә Аллаһ Тәгалә каршында да изге эшләрдән язылса иде. Бәйге номинацияләре алтау, алар арасында гаилә кыйммәтләрен ныгыту буенча иң яхшы татар телле проектларны тормышка ашыручы мәчет дип аталган номинация бар иде. Мәчетебезнең исеме гаилә булса да, гаилә химаяты буенча эшләргә тырышсак та, барыбер әле эшләребез әз. Иншалла, Алла Тәгалә киләчәктә тагын күбрәк шәң менә татар гаиләләрне тыргызып, һәрбер гаилә тату, дус, күп балалы, татар телле булсын дип тырышырга насыйп итсен. Изге әманәт бәйгесе дини чара булу белән бер рәттән татар теленең кулланыш даирәсен арттыру максатында үткәрелде. Allah Kur'an-ı Kerim'de de وَجَعَلْنَاكُمْ شُعُوبًا وَقَبَائِلَ لِتَعَارَفُوا min sözüne türküm halklar bularak yaraltın var ettim diye beyte لِتَعَارَفُوا birbirinizi tanırsınız deyip. Yani yuvalırsınız deyip değil, birbirinizi yani hırf adetlerinizi, tellerinizi saklap birbirinizi tanırsınız deyip Rabbimiz diye beyte. Demek telebizini saklау da Rabbimizin emri bulup çığa. Şuna göre bizim мәчетләребездә вагазлар да татар телендә алып барыла һәм киләчәктә шулай булырга тиеш дип уйлыйбыз. Эшләрне бәяләгәндә мәчетләрнең һәм имамнарның милли дини үзаң тәрбияләү буенча даими эшчәнлек алып баруларына, татар телен, татар мөселман гореф-гадәтләрен һәм традицияләрен саклауга юнәлтелгән төрле масса күләм чаралар уздыруларына төп игътибар бирелде. Безнең бик күп имамнарыбыз алар бик тәҗрибәле һәм сүзе белән үтемле, шундый осталык эшчеләр. Алар безнең милләттәшләребезгә, телебезгә күбрәк ихтирамлар кылу өчен, шуның белән бергә үзебезнең күңел сафлыгыбыз, рухи чисталыгының өстенә милли традицияларны саклау өчен алар инде булай да зур тәҗрибә туплап эш башкара торган шәхесләр һәм аларның бу мәсьәләдәге менә сүзләре башка теләсә кайсы урынга караганда үтемлерәк. Шуңа күрә мин бу проектны безнең отышлы проект дип саныйм һәм әлбәттә ул дәвамлы булырга тиеш. Изге әманәт конкурсы нәтиҗәләре шәһәр һәм район мәчетләрендә эзлекле эш алып барылуын тагын бер кат раслады. Мөршидә Җихан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Казанда 6-нчы тапкыр киләчәк ориентирлары дигән форумызда. Форумның быелгы темасы киләчәк туризмы һәм хәзерге вакытта индустрияның үсеше. Төп игътибар урта һәм кече бизнесны дәүләт туристик проектлары системасына кертүгә юнәлдерелә. Шулай итеп, туклану өлкәсе хәзер аерым өлкәгә үрелә. Милли аш-су рестораннары туристларны үзләренә җәлеп итәргә тиеш. Форум 5-сеннән алып 7 декабрьгә кадәр уза. Анда Россиянең 30дан артык төбәгеннән 1000гә якын катнашучы көтелә. Яңалыклар чыгарылышын дәвам итәбез алдагы минутларда. Казанда 13-нчы тапкыр Һөнәр бөтен Россия яшь режиссура фестивале башланды. Республикада малларны кышлату ничек бара? Актуаль әңгәмә сәхифәсендә шул хакта сүз барыр.
Шушы көннәрдә 13-нче тапкыр Һөнәр бөтен Россия яшь режиссура фестивале башланып китте. Быел фестивальнең географиясы Татарстан Республикасы театрлары белән бер рәттән Санкт-Петербург һәм Казахстанның Акмолинск шәһәрендә үз ичен ала. 6 көн дәвамында 10-дән артык коллектив заманча һәм үзенчәлекле спектакльләрне тәкъдим итә. Афишага 12 спектакль кертелгән, алар Татарстанның 5 театраль мәйданчыгында күрсәтелә. Һөнәр фестивале кысаларында остаханә рәвешендә белем бирү программасы да каралган. Катнашучылар өчен фестиваль үзара тәҗрибә уртаклашу мәйданы. Тамашачылар игътибарына соңгы театраль сезонда сәхнәләштерелгән спектакль премьералары тәкъдим ителә. Фестиваль 5 декабрьдә тәмамлана. Безгә Россия Федерациясының театр әһелләре берлеге грант бүлеп бирде һәм менә шушы грант ярдәмендә без китерә алдык фестивальгә Казахстаннан театр коллективын һәм китерә алдык Санкт-Петербург шәһәреннән Суббота театрын яшь режиссерның әсәре белән һәм аларны кабул итә алуыбызга бик шатбыз. Темаларга килгәндә безнең бит фестиваль ул шундый плюралистический, монда төрле формалар, төрле жанрлар, иң мөһиме яшь режиссерлар, төрле театрлар, татар театрларда урыс театрлары, хәтта мари казах, удмурт килгәли, быел казахлар килә мәсәлән. Музыкаль, курчак, драма спектакльләрне күрсәтәбез. Шуңа күрә безнең шикләр ул яктан юк. Гаиләдәге мөнәсәбәтләр, ир һәм хатын, килен һәм кайнана арасындагы үзара килешү турында Рөстәм хәзрәт Хайруллин вәгазен тыңлыйк. الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حرمة الجماعة رب بس الله سزق إحسان صولك بخت بركات بيرسن Allah'ın rahmeti bilen cemaat bağlarını üstürəbiz, onlarını ilendirəbiz, kiyevge birəbiz, yeşiller, taraşallar, hem biz gaile meşete bilgaç, bizge sıravlar kile, Hazret, Qaynana bilen orta til taba almayız. Qaynanam bik şəb, bik yaxşı, tırış buluşan. Nişləptir tillərimiz bir-birimizga to'g'ri kelmay, nişlərə deyib jilab, shunda yaş kina kelinlar kela. Cemaatül Müslimin, shunda in birinchi so'zimni erlarga aytasi kela. Hurmatli irat, Allah'ın rahmeti bilen sizge ışanıp üstürgen kızların sizge tapşırdılar. Enige qaytqanda bir qaşanda xatın üstünden zarlanmağız. Kilini altın bulsa da ulu zarlandı. Siz şayartıp eytken sözüne enigizge tup-to'g'ri yurakka kirgan. Hem eni hazır şuşu sözler arkalı şuşu yaratkan kilinne nişi qararga tiyish. Hürmetli kilinlerge aytatirgan söz bizning tatar halkımızda bik matur sözümüz var, yarar degan. Yumşak sözlerini aytirge uyalmağız, qaynanağızны, eniyigizning derejelerini ko'tarigiz. Chunki ulu işin anın ayak astında cennet, ulu işin ul en birinchi o'rinda. Shunda ok, hurmatli qaynanalar, hurmatli enilar, bu bit balalar sizning ko'piya. Nek sizning bütün münəqadətləri, hətta ko'rinishləri də sizniki. Onlar yaşlar, onlar da siz şekilli xata işlərə tiyish, onlar da siz şekilli birər нәрсә dürüst qılmasqa tiyish. Lakin siz o'zingizni esga olasiz. Nishik siz yash vaqtda yangına ilanishgash, yangına kiyovga chiqqash nindisiz bo'ldingiz. Shunga ko'ra yordamchan bo'lasiz, bulashchan bo'lasiz. Ham nishik bir aytimda aytila, bir qaynanadan so'raylar, nishik mana bolalar bilan turasing bit, nishik uylari da balakay, nishik suyasizmi degash. Tug'anim, o'zim suyamda tilim sıymay. Şuna göre tillerimiz de, özümüz de sıyık, birge tatulukta, dostlukta yaşayık. Быелгы кыры җәй малларга кышка җитәрлек азык әзерләүдә нинди кыенлыклар тудырды? Бу фермер һәм шәхси хуҗалыкларда терлекләр саны кимүгә китермәдеме? Татарстан радиосының иртәнге турыдан-туры эфиры шушы һәм кышкы чорда малларның продуктлылыгын киметмәү, мал асраучыларга дәүләт ярдәме, кышкы ярминкәләрне оештыру тәҗрибәсе хакында барды. Республика авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрының терлекчелек буенча урынбасары Ленар Гарипов барысына да тәфсилләп җавап бирде. Фермерлыкны оештыру, кредит алу буенча тыңлаучыларның сорауларына җаваплар бирде. Студия кунагына без дә берничә сорау белән мөрәҗәгать иттек. Ленар Наилевич, хәерле иртә. Җәй гаять кыры килде. Кышка малларга азык запасы җитәрлекме?
Жай кыры килде, жай кыры болу себепле безнең азык түлекне әзерләү авыррак булды быелгы елда, особенно менә шушы әйтеп китәсе килә безнең Актаныш районнары, Әтнә, Саба, Азнакай районнарында монда азык түлекне әзерләү бик авыр булды, потому что монда һава торышына килгәндә яңгырлар бик әз яуды. Яңгырлар әз яуду сәбәпле күп еллык үләннәребез тиешлечә уңышын бирә алмады. Шуңа күрә дә азык түлегебезне тиешенчә әзерләү бик аз булды. Безнең менә 30 центнер берәмлеге бер хайванга булырга тиеш. Без шуның 27-сен генә әзерләй алдык бенекендә, 26 кайсы бер районнарда 25 тирәсе. Шуңа күрә сатып алу өстендә дә бу азык түлекне эшне алып барабыз бегенге секендә дә без күп төрле азык түлек сатып алынды. Бегенге секендә дә төрле өлкәләр белән алып барабыз әңгәмәне, һәр вакытта да ташып ашату өстендә дә эшлибез. Ел ярымлык 2 елга җитәрлек азык туплаучы хуҗалыклар бар. Азыкның сыйфаты бозылмыймы соң? Ел ярымлык азык түлек әзерләү сыйфатны һәр вакытта да югатмый. Хәзерге вакытта бит технологиялар алынга бара инде. Яңа төрле технологиялар куллану сәбәпле без бенекендә азыкны 2-3 елга да саклау мөмкинчелегебез бар. Шушы азык саклау ямалары, базлары дип әйтәбез инде, складлар, кыры үләннәр саклау складлары да бенеке секендә алынга киткән, шуңа күрә аның куркынычлыгы юк. Азыкны күбрәк әзерләйбез, шуның хәтлек мөмкинчелек бар складларга да. Запассыз яшәп булмый, шуңа күрә киләчәктә обязательно запас белән яшәргә кирәк. Һава торышлары әйбәт булса, без киләчәктә дә 2 ел ярымлык запасны әзерләп куярга тиеш. Шундый максат куябыз үзебезгә. Соңгы көннәрдә бер туктаусыз яуган яңгырлар уҗымнарга күп еллык үләннәргә тискәре йогынты ясамыймы? Тискәре йогынты ясамый. Бу яңгырларның минем әйтәсем килә инде, аның файдасы зур, потому что ни өчен дип әйткәндә безнең җәйкене яумаган яңгырлар бик күп кырылык китерде бит инде. Җиребез сусыз калды. Менә бugünkендә яуган карлар эретсә дә барбер җиргә сеңеп бара, потому что туң юк әле җирдә. Ялган яңгырлар да җиргә сеңеп бара. Шуңа күрә биргән яңгырлары, биргән карлары Аллаһ Тәгаләнең ниъмәте бugünkендә ул безгә киләчәк уңыш дип беләм мин аны. Киләчәккә уңыш кына була ул. Әгәр бик каты салкыннар, резкий салкыннар булмаса бugünkендә бу яңгырларның тәэсире, яуган карларның тәэсире киләчәккә уңыш булып яучак. Мал асраучылар быел фураж бәяләре кискен артты дип зарлана. Аңлатма бирсәгез иде. Бugünkü секендә азыкнылекнең арту хисабы нәрсәдән тора? Бugünkендә үзебездә җитмәгән азыкны күрше өлкәләрдән алып кайтканда һәр вакытта да бәясе арта инде. Аның бит транспортный логистикасы дигән әйбере бар. Барыбер саткан кеше үзенең әзрәк элешен кертә бит инде. Сатып алган вакытта шуңа күрә дә аның бәясе бugünkендә юн булмады. Сатып алган карманың бugünkендә бәясе дә тиеше безнең үзебездә республикага җитештерелгән азыкның бәясенә карата югары. Шуңа күрә җитештерелгән продукциябызның бәясе дә югарырак инде бugünkендә. Себестоимость әзрәк артып китү сәбәпле аның сата торган бәясе дә бugünkендә артык. Шуңа күрә менә үзебезгә килгәндә ярмаркаларыбыз оештырган вакытта ярмаркаларыбызда да без үзебезнең продукцияны кулланабыз бит инде. Үзебезнең коллективный фермерский хозяйстволар җитештерелгән, хуҗалыкта җитештерелгән, шәхси хуҗалыкларда җитештерелгән продукциябызны ярмаркаларга алып киләбез. Шунда сатабыз. Но аларның бәяләре бugünkü секендә кибет бәяләренә или менә торговый центр бәяләренә караганда юнерәк. Шуңа күрә үзебезнең халкыбыз бugünkендә бу ярмаркаларыбызда куллана ала, килә алалар, пожалуйста, любой продукция бugünkендә бәрәңгеме, итме, сөтме, яшелчәме, любой продукция бugünkендә күрсәтелгән. Бу продукциябыз бugünkендә безнең ярмаркаларыбызда бар. Атна сайын ярмаркаларыбыз оештырылып торыла. 25 декабрьгә хәтлек булачак аның безнең булуы. Һәр атна сайын төрле районнарыбыз катнаша бу ярмаркаларда. Продукциябыз тиешенчә күләмдә, тиешенчә бәядә обязательно бар. Без үзебез атна сайын бу ярмаркаларда үзебездә катнашабыз. Минсельхоз тарафыннан да куелган специалистларыбыз иртәнге 4-тән 5-тә чыгып, көндезге 11-гә 12-гә хәтлек йөриләр. Бәяләрендә контрольдә тоталар, бөтенсен качествосында контрольдә тоталар. Шуңа күрә килегез ярмаркаларыбызга, продукцияларыбыз җитәрлек. Төрле районнарда хуҗалыклар, айрым фермерларның эш күрсәткечләрендә зур айырма сизелә. Уңышлы эшләүнең серләре нәрсәдә? Бugünkü секендә бу технология бәйле дип әйтергә кирәк инде. Моның технологияга бәйле бу хайванны ашатудан да тора, технология содержаниесеннән тора, каплатуыннан да тора, үсешеннән дә тора, эчертүеннән дә тора, технология содержание дигән әйбере, вентиляциясе, освещениесе барсына да бәйле. Шуңа күрә менә тәҗрибә өчен китергән районнарыбыз Кукмара, Әтнә, Саба районнарында, Мамадыш районнарында бу
продукцияны җитештерү безнең алдынгы рәтләрдә бара. Кайбыч, Лайыш районнарында продукция җитештерү барыбер иске суллар кулланылган, иске технологиялар кулланыла. Тиешенчә рационнары дөрес иттереп ясалып бетми. Шуңа карата без үзебезнең алдында максат куябыз. Шушы районнарыбызда да, слабыйрак районнарыбызда да эшләргә моның алдында яңа технологияларны кертү, яңа дөрес иттереп ашату, дөрес технологиялы иттереп асрау өстендә максат кую, эшләү и шушы Кукмара, Әтнә, Сабалар шикелле уровеньга, Балтачлар шикелле уровеньга калган районнарыбызны тартырга исәп. Еш кына чит илләрдән токымлы маллар кайтартыла. Нәселле терлекләрне үзебезнең Татарстанда үрчетү мөмкинлекләре нинди? Бу нәсел эше белән без үзебездә дә республика бик зур максат куябыз үзебезнең алдында. Безнең менә үзебезнең плем объединение дигән структурабыз бар, элита дигән структурабыз бар. Без монда нәселле әйбәт сөт бирә торган сыерларның үгезләрен алып кайтып куйдык. Алардан алган ырлык белән бәйгендә ырлыкландырабыз үзебезнең хайваннарыбызны. Шушы алардан алган таналарны киләчәктә дә шушы яхшы ырлыклар белән каплап, генетиканы яхшыртабыз. Киләчәктә дә шушы яхшы генетикабыз безнең яхшы иттереп ашатканнан соң яхшы уңыш бирергә тиеш. Шуңа күрә без моның өстендә эшләйбез. Республикабыз алдында шундый зур максат куелган. Киләчәктә дә безнең шушы комплексларыбызда яхшы нәселле тукымлы хайваннар күп булырга тиеш. Яңа ел якынлаша. Традицион бәйрәм алды ярминкәләре кайчанга кадәр дәвам итә? Бәйгенге секендә ярминкәләребез безнең бик зур районыбызда алып барыла. 13 урында бәйгендә алып бара, Чаллы өлкәсендә дә алып бара, Зеленодольск өлкәсендә дә. Бәйгендә 25 декабрьгә хәтлек эшлибез дип әйтәм инде мин. Атна сайын безнең районнарыбыз киләләр. Атна сайын шимбә көнне була бу ярмаркалар. Монда бу ярмаркаларга бәйгендә бөтен продукциябыз бәйгендә куелган. Яхшы бәяләрдән, алар бөтенсе фиксированный бәяләрдән сатыла. Бәрәңгесе дә бар, ите дә бар, сөте дә бар, яшелчәләре дә бар, ыны да бар, кәбестәсе дә бар. Бөтен сельхозформировательләрдән килеп, шәхси хуҗалыклардан да киләләр, коллективный фермерский хозяйстволардан да киләләр. Любой кешегә бәйгендә сатырга мөмкинчелегебез бар. Любой продукцияны бәйгендә сатырга була. Урыны бесплатно бирелә. Объемына карата килгәндә күп мап килик дип сырлар кайберләре. Любой объемна килергә була. Пожалуйста, менә иртәнге 4-тән алып көндезге 12-гә хәтлек сатыла бу продукция. Любой кеше килеп алала, любой кеше килеп сатала. Бәйгенге секендә шундый мөмкинчелекләр бирелгән. Ленар Наилевич, әңгәмәгез өчен зур рәхмәт. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итә. Без яңалыклар иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз. Ковид вирусына каршы прививка ясатуны кичектермәгез. Сау сәламәт булыгыз.